Сәлам, мин Илдар. Без ел сайын хатыным Әлфия белән ял итәбез. Айруча җәй көне ял итәргә яратабыз. Нигә җәй көнеме? Чөнки Әлфиянең туган көне җәй көне, 25 июльдә. Әлфия табигатьтә ял итәргә, су койынырга, җиләк җыярга ярата. Мин сәяхәт итәргә бик яратам. Кыш көне дә, җәй көне дә сәяхәткә чыга алам. Миңа кунакханәдә ял итүгә караганда, тауларга менү, диңгезгә бару, табигать кочагында палаткада куну күбрәк ошый. Табигатькә чыксам, җаным да, тәнем дә ял итә. Кырым, Алтай, таулар, табигать. 2 ел элек без Кырымга бардык. Әлфия Кырым табигатын бик ошатты. Без күңелле ял иттек. Кырымның истәлекле урыннарында фотога төштек. Кырымда без бик яхшы ял иттек. Анда ял иткәндә бик күп матур урыннар күрдек. Кырымның табигаты искиткеч. Узган ел Алтай тауларына бардык. Без 2 атна сәяхәт иттек. Алтай таулары бик гүзәл. Алтай таулары бар таулардан да матуррак. Минемчә, алар сихри көчкә ия. Алтай таулары, табигаты безгә бик яхшы энергия, көч бүләк итте. Һич шиксез Алтай таулары матур. Без Алтайда булган вакытта мин берничә рәсем дә ясадым. Әмма мин узган ел бик арыдым, чөнки җәяү күп йөрергә туры килде. Ә мин җәяү йөрергә яратмыйм. Әлфия сәламәтлекне кайгырта, миңа күп хәрәкәт итәргә куша. Мин җәяү йөрергә яратам. Табигатьтә йөрү бик файдалы. Хәрәкәттә бәрәкәт диләр бит. Хәрәкәт итәсең, саф һава сулыйсың, сәламәтлекне ныгытасың. Шуңа күрә минем быел Байкал күленә барасым килгән иде. Мин быел Әлфиянең туган көненә сюрприз әзерләдем. Сөекле хатынымның туган көнен бер шәп кунакханәдә уздырырга булдым. Бу кечкенә кунакханә. Бик уңайлы, тыныч. Ул шәһәр читендә урнашкан. Янәшәдә урман, елга бар. Әлфия белән бергә кояш чыгуын, кояш баюын карарга хыялландым. Минем сюрприз Әлфиягә ошар дип уйлаган идем.